Тапшырының алдагы матур бәйрәм иртәсен без Яңа Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Файзуллин Наил Камил улына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Розалия Тәүфиковна, уллары Ринат һәм Раил котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур юбилеең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын. Мин сине бик яратам һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез, җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын сиңа дип телим. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр, чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син баракыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп инде байтак еллар үткәнбез. 2 балабызны да үстереп, гомер уртасына җиткәнбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Ястын алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Адәм баласында билгеле булганча 2 фәрештә бар дип саныйлар. Беренчесе аның әни булса, икенчесе әти инде. Менә әти дигән фәрештәгә бу тормышта игътибар икенче чиратта гына кала. Аларга багышлап сирәгрәк шигырьләр һәм җырлар языла. Аларны нишләптер көчле затлардан саныйлар. Тирәнрәк уйлап карасак, әти бит ул әни белән бер рәттән төннәрен йокламыйча, көндезен кайгыда, борчуда баласы өчен үткәрүче кеше. Менә безнең әтиебез дә чын гаилә башлыгы, ярата белгән тормыш иптәше һәм матур тәрбия бире алган олы хәрефтән әти дә. Гомерләре уртасына җиткән кадерле кешебезне бүген туган көне белән котларга булдык. Түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз аңа. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Кадерле Наил Камилевич, яраткан хатыныгыз матур туган көнегез белән котлап, бүләккә җырда сайлаган. Гүзәлия башкаруында югалдасым килми дип исемләнгән җырны бергәләп тыңлыйк әле. Ходай биргән бәхетем син, гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер бетте. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Кулларымда синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләргә тимәсен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып
тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Ходай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Наил Кәмил улы Файзуллинны 50 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән якын гаилә дуслары, ягудиннар, Лилия Раисовна һәм Равил Бариевич бала оныклары белән котлап, шулай ук җылы теләкләрен ирештерәләр. Алар тормышыгызның кояшлы көн кебек ямьле булуын, тау елгасы кебек шаулап торуын, йөрер юлларыгызның аяз көн кебек якты, диңгездәй киң булуын телиләр. Наил ул безнең иң якын, иң ышанычлы дустыбыз. Без аның белән озак еллар инде бергә. Бүген инде без бик яхшы беләбез. Әллә нинди очракта да, авыр минутта, катлаулы хәлдә ул үзенең мәшәкатьләрен читкә куеп чабып килеп, җилкәсен куя, ярдәм итә, киңәшен бирә. Ул дус та, якын туганыбыз төсле дә. Һәм безнең өчен бу дуслыгыбыз бик кадерле нәрсә. Шуңа күрә бүген безнең бар гаиләбез үзебезгә нәрсә теләсәк, аңа да шундый теләкләрне телибез. Иң кадерлесе саулык, сәламәтлек. Бар гаиләгезгә бәхет һәм мәхәббәт. Наил ике уллары өчен бик җылы күңелле, кайгыртучан әтиләре. Розалия өчен өзлеп яратучы, кадерле белүче тормыш иптәше. Киләчәктә дә гаиләгездәге җылылык, мәхәббәт тик арта барсын. Иминлек белән, шатлык өстәлсен. Балаларыгыз сезне тик куандырып үссеннәр. Бар эшләрендә дә уңышлар телибез. Без шундый дуска тап булуыбызга бик шат. Әйе, күрешкәч, безнең аралашу өчен сүзләр бетми. Гел Наилнең кәефе күтәренке, гомердә яшәке сүзләр әйтеп күңел рәнҗетми. Һәр кем килә җиргә бәхет өчен. Эзли, таба, менә үрләргә. Насыйп булсын сиңа канатланып гомер тауларына менәргә. Игелекле булсын гомер минутларың, яшәүдән дә ямьле ни бар тагын. Булсын сиңа байлык, шатлык булсын, бәхет чишмәләрең һаман тулсын. Борчылма син, әгәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар, җирдә сине өзелеп яратучы якын кешеләрең булсалар. Наил Кәмилевич, алдагы бәйрәмнәрне, юбилейларны да дусларыгыз белән бергәләшеп, күңелле генә үткәрергә язсын иде. Сезнең өчен Ягудиннарның музыкаль бүләге яңгырый. Дусларымның иң башына кайгы килсә сөяләм, шатланыр минутларымда алар белән сөенәм. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар белән бар шатлыгым
бар шатлыгым хәбәрем. Шын дусларга сөю жыры сәләмем. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Үлем, кара чыгып киләләр. Күңелләр тынычлыгында, бу матур дөньяларда, сез туганнар, сез дусларым, булыгыз яннарымда. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Ey matılsız, ey senin sana patlayıp bulsaydı, ey Hıday balakayım. Dostlar bulsa bu dünyada yaşağı җиңелрәк, tормыш yamanlıkları da күренми кебегрәк. Dostlar bulsa bu dünyada yaşağı җиңелрәк, tормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Tормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Ерак Мәскәү шәһәрендә һәм Санкт-Петербург шәһәрләрендә яшәп килүче туганнарыгыз, Шуриннарыгыз, Рушан абый һәм Рауза апа гаиләсе белән, Рәшид һәм Ольга, Яңа Земницадан Газинур да бәйрәмегездән читтә калмыйча матур теләкләр юллыйлар. Безнең якын кешебез, яраткан сеңлебез Розалия тормыш иптәше белән бик матур итеп гомер итеп киләләр. Яраткан ике уллары Ринат һәм Раилне тәрбияләп үстерәләр. Аларга без сокланып, бары үрнәк алып кына яшибез. Еракларда торсалар да алар бер генә дә безне онытканнары юк. Туганлык җебен өзмичә, гел хәл белешеп, шалтыратып яшиләр. Кайчан килсәк тә алар бик җылы каршы алып озаталар. 50 яшь, ул ир-атның югары басмага менеп, чын ир-ат буларак җитешкән чагы. Бүген син дә кадерлебез, әлеге үренне яуладың. Син йомшак күңелле, күркәм холыклы шәхес. Олыны олы, кешене кеше дип яши беләсең. Бүген бу матур бәйрәмең көнендә без сиңа ихластан алтындай егет булып калуыңны алдыда телибез. Гел шулай без якыннарыңа карата җан атып яшә. Безнең дә сине нык яратканыбызны һәм хөрмәт итүебезне бел. Бүген Наил 50 яшең, җитештең ир-ат булып. Яшә алда хатының белән бәхет шатлыкка тулып. Кадерле, сөйгән киявебез, сөекле Наилебез, сиңа без ихлас күңелдән бары бәхет телибез. Өйегезгә килеп кергәч, кояш уянган була, синең белән бергә чакта күңел шатлыкка тула. Котлы булсын юбилеең, кайгы хәсрәтләр күрмә. Якыннарың югалтуын, әше хәсрәтен сизмә. Кабатлана диләр туган көннәр, тик алар елда үзгә. Бик кадерле һәм кирәкле син Наилебез безгә. Бергә озын-узак яшәүләр язсын алда. Бар хөрмәт, сөю кадерне ишет алдагы җырда. Хөрмәтле Наил Камилевич, сез бәхетле кеше дип әйтер идем. Чөнки алтын юбилеегызны дус туганнарыгыз янәшәсендә каршылыйсыз. Алдагы бәйрәмнәрегездә күңелле үтсен. Бәхетле булыгыз. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый.